Илһам абыйның дүшәмбе көнне, ул инде иҗат ни, художественный руководитель булды инде, әмма. Булды, бүлмәгә, бүлмә моңа таба алмадылар, ул бит өстәл артында эшләргә тиеш. Музейга кертеп утырттылар. Ачып җибәрдем ишекне, тере экспонат утыра. Мин ул турыда музей дигән бер журналистка язган идем. Аны байтак укып йөрергә туры килде. Бүген инде аны укып торасы юк. Шулай да сөйләп кенә үтәм. Шуннан соң әле мондай дип әйтәм. Илһам, нәрсә син иртүк, бөек кеше син, килеп утырасың, йокыңнан уянып, кәефең дә юк дүшәмбе көнне. Матур бәйрәмнәр үткән, суббота, воскресенье. Шуңа күрә менә килеп йөрмә. Мин син булып, директор ишеге төбеннән җырлап үтәрмен. И карыйм, коридорда берәү юк. Безнең ул вакыттагы коридор ишеге, беләсең, Әсхәт Зөфәрович директор. Ул инде тавыштан бик үк танып та җиткерми торган Йосыф мәдрәсәсендә үзе директор. Хәзер берәү дә булмаган вакытта, менә шуның кебек атламасаң, тегенең тавыш чыкмый. Шулай бара. Бара. Урам ничек шулар дип хулиган итеп куя. Һәм үзем үземнең кабинетка җигереп кереп ташлап инде. Үзем главный режиссер ул вакытта. Карыйм, юк, чыгучы юк, игътибар бирүче юк. Ну бит, мин эшне эшләп бетерергә кирәк, Илһам абыйны коткарырга кирәк бит инде. Шулай бакчалардан бакчалар дип үтеп китәм тагын. Тагын үтеп китәм. Тагын бүлмәгә керәм дә, ишекне ачып карап торам. Карап торам, аһа. Юк. Бер ярты сәгатьтән соң керә Әсхәт Зөбәрович. Күрәмен дә Илһам абый җырлап йөри ди син аны күрмәгән. Әйдә монда юк. Монда. Ник ишетмәдеңме? Юк ди. Соң шул хәтле бөек кешене. Мин әйтәм, ничек инде син каршы алырга тиеш, озатырга тиеш. Әйе. Шулай итеп үтеп китә әйбәт инде ул көннәр. Әйе. Хәзер өйләнде бу миңа. Дүшәмбе саен туйда итмәссеңме ди. Әйе, менә шулай коткарып йөрдем мин аны бик күп. Но мин филармониядән куган вакытта мине выручать итә алмады. Чөнки минем кебек җырлый белми. Менә шундый кызыклар була торган янымда, шулай.